Сәлем, мин Эльвира апа. Без бүген оригиналь ысул белән күбәләк ясыйбыз. Безгә кирәк булачак. Яфраклар, кайчы, гади карандаш, су, пумала, краскалар, гуашлар, палитра, җилем, мамык таякчыклары һәм бизәү өчен контур, ялтыравыклар. Рәсемнең нигезен ясыйбыз. Күбәләкнең канатларын ясау өчен безгә яфраклар кирәк булачак. Яфракны буяу өчен безгә ак, кара төс кирәк булачак һәм өченче төс итеп сез үзегез теләгән төсне сайлый аласыз. Мин ал төсне сайлыйм. Яфракны кытыршы ягыннан буйыбыз. Астан һәм ак төстән башлыйбыз. Яфракта буялмаган урыннар калмаска тиеш. Әкрен-әкрен ал төсне кертәбез. Эшләгәндә су кулланмаска тырышабыз. Һәм гуашны куе итеп алабыз. Пумаланы юып, корытабыз һәм кара төсне алабыз. Кара төс белән яфракның кырыйларын бизибез. Яфрак әзер, яфракны бастырабыз. Һәм яхшылап җәябез. Яфракка тагын бер кат буяу өстәп, нигезгә каршы якка төшерәбез. Күбәләкнең канатлары әзер, ә хәзер гәүдәсен ясыйбыз. Мамык таякчыклары белән күбәләкнең күзләрен утыртабыз. Һәм үзегез теләгән төстән бизәк төшерәбез. Безнең күбәләк әзер. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.